Потому что я сельсовет, председатель сельсовет. Я теперь авторитет. Кылгың юк иннең әтенең, кай иннең әтенең, йөрәкне яратмай, кайтып кит давай. Туган көнең менән минем мин котлайым, бәхет шатлыктар килтерһен, ул туган көн котлайым. Эй, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Һине теләем. Кайтам әле туган якларыма. Ömürler öte iken Kara kaş kara kuz, dağlı şazına ya, aşağıdın kumullarımda yatlarga bir. Нимә әйдә минең менән бергә, алга һәм тик алга, бәхет тауына менергә, алһыуланып яңы туган кояшты күрергә. Күң түгел диңгез төбендә уңган утты яндырам мин. Юк, ташлап китмәсин, калдырма мине ялы. Уфтаныма. Күзләренә бер кара. Әсәкәем, ителеп яшь сак. Bulutlar yide zəngər күкдә, их шуларыды тотып алаһым. Яшь гомердә Спасибо.